Безнең инде җирлектә 217 хуҗалык, 3 авыл бар. Бүгенге көндә инде халык печәндә, болында печән әзерли. Ну инде авылда эшләргә килгәндә инде безнең урамнарда инде менә ну, бар кайбер ихаталар, алар инде каршылары чистартылмаган. Ну, основном нигездә безнең халык вакыт җиткәч үзе чыгып, үзе эшләй инде. Алай теге әйтеп, кисәтеп бик йөрештә түгел. Нормальный эшләйләр. Ул инде системага салынган, системага кереп китте. Менә шушы клубны тапшырган вакытта без аны системага салдык. Теге өй борынча йөреп инде. Шуннан бирле инде халык белеп алды, что чисталык кирәк, не кирәк. Алай инде ихаталар кырыенда артык-мортык әйбер ятмай. Безнең менә тыкрыкларда бер тыкрыкта бар, конечно, ул иптәш белән даими эш алып барыла. Ну, нигездә ихаталар каршындагы ниләр, территорияләрдә әйберләр юк инде. Алдырылып бетерелде. Тоже шул кешеләр үзләре аңлап эш итәләр инде бу әйберләрне. Ну, нигездә инде барлык җирлектә нинди эш бара, шундый эш бара инде бездә. Клуб хезмәткәрләре инде теге коронавируста булсалар да инде барыбер чыгалар, үзләренә билгеләнгән территорияләрне чистарталар. Андый теге тукталып торган юк. Хәрәкәт бара. Ну инде калганына килгәндә инде безнең инде монда спорт площадканы күрдек бит инде, һаман да төзелеп бетми, 2 ел төзибез әле, һаман да очына барып чыгып булмый. Ул инде 2 ел гына түгел, бер 4 ел була инде. Әзерләнгәнче бер ел үтте, әзерләнгәч бер ел үтте, и менә хәзер төзи башлагач. Быел инде беговой дорогысын эшләсәк, газонный трава чәчсәк, инде эше бетәр дип торабыз. Токиода чыннан да менә системалык сизелә, Рамил абый. Ну, теге чукмаганнар белән барыбер ныграк ничектер. Менә адмкомиссия Алиса Мирзаянова безнең белән йөри бит инде. Аның белән барыбер халыкка ныграк аңлап бетермиләр икән, закон кысаларында аңлатып барыбер эшләргә кирәк. Мәдәният хезмәткәрләре чыннан да ялт итеп тора. Бүген инде карап 61. Да 282 хуҗалык бар инде. Күҗәкә авылында 136, Адайда 98, Старый Урҗадада, инде Иске Урҗадада 36 хуҗалык, һәм безнең Түбән Урҗада бар инде, анда 7 генә кеше яшәй, анда 12 хуҗалык бар инде. Болай 3, 4 авыл, 4-се 4 төрлерәк инде. Шуңа карамастан да әйткәнне тыңлыйлар инде, әйбәтләр менә чүп янды. Чабып баралар. Ну, безнең күбрәк инде гомумән ташландык ихаталар бар, 8 бесхозный ихата бар инде, менә шуларны өмәләр белән чабырга тырышабыз инде. Болай җирлек буенча безнең барысы 510 кешедән үзара салым җыйдык инде, 1000 күләмендә. Ул үзара салымның 300 меңен менә шушы һәйкәлгә эшләп бетерәсе бар инде, эшли башладык. Аның күпчелек өлеше инде безнең зияратларга хәзер бер авылның 5 зияратка да зияратларның коймаларын тота башладык. Менә шуларның быел бетереп булмаса да инде булган өлешен бик күләмле генә 2 миллионга якыны шул зияратларга тотылуга каралган инде. Һәм шулай ук безнең инде юлга байтак кына акча каралган. Безнең инде проблема утлар буенча бик проблемалар юк. Утларны кертеп бетердек. Иң төп проблема булып кала инде безнең һаман да җирлектәге юллар инде. Әтәс авыл җирлегенә 6 авыл керә, 600-дән артык халык исәпләнә бүгенге көндә. Үзара салым акчасына эшләнгән эшләрдән инде безнең төп эшебез 3 авыл һәйкәлен аякка бастырдык һәм менә планда шулай каралган Бикчәнтәй авыл, Иске Бикчәнтәй авылында дагы чишмәне ремонтлау күпмедер өлешен һәм Әтәс авылындагы зияратта агачларны кисү дә быелгы планга кергән инде. Былтыр мини-фермаларга килгәндә 3 кеше планга куелган, 5 кеше белән бүгенге көндә алып барабыз мини-ферманы. Алла бирсә, бишесе дә үтәр дип өметләнәбез. Былтыр 4 булган иде. Һәм инде безнең иң зур проблема хәл ителде барыбер да. 6 авылда да безнең пастух белән көтү чыгаралар. Ул нык проблема зур чишелеш бирде. Сарыклар, менә Чирү авылында сарыклар да шул пастух эчендә төнгә кадәр урам буйлап сарыклар йөридер, 4-5 сарыкны бәрдерәләр бер сезонда олы юлга чыгып. Менә 6 авылда да көтү проблемасы зур проблема шуның белән хәл ителде. Ул барыбер дә күпләп мал асраган кеше бит инде көтү көтәсе бар дип малын арттырмау ягында киметеп бетерәләр. Хәзер кечкенә бозауларга кадәр шул пастух эченә кереп рәхәтләндереп малларын чыгаралар инде. Бүледә мал йөрмәй. Кош-кортлар да бик күп асрыйлар. Менә йөзәр-йөзәр каз алып субсидиягә документлар җыйган, җыйдылар кешеләребез бик күп кенә. Һәм инде үзара салым акчасына безнең детский балалар мәйданчыгы сатып алынган иде. Урнаштырылмаган иде, чөнки урыны әзер түгел иде. Былтыр инде ИТК оешмасы белән берлектә урынын әзерләп, бу иске клуб урыны монда бик күп плитәләр, тимер-томыр, кирпеч өеме иде. Без аны башта балчык ташып тигезләдек, яңадан өстенә ком ташып, шулай итеп тигезләп рәткә, тәртипкә китердек. Һәм инде быел авыл халкы ярдәме белән, үзебезнең хезмәтче, клуб эшчеләре ярдәмнәре белән без җыйнаулашып, бергәләп өмә ясап, әлеге мәйданчыкны урнаштырдык. Балалар инде аның өчен бик тә шатлар дип әйтәсем килә. Капка төпләрен чабу, авылны чабып, чистартып торуга килгәндә, бездә мин ниндидер проблема бардыр дип әйтә алмыйм. Бездә ул системалы рәвештә капка төпләре чистарылып торыла. Ташландык ихаталарны инде бүлеп-бүлеп, шул һаман да клуб эшчеләре белән бергә тазартып чыгабыз аларын да. Калганнарын инде менә ул частный тракторлар белән чабасы җирләрне чабып, хәл итеп, чистартып, тазартып торабыз җәй дәвамында. Безнең алты авылда да чүплек беткән дип исәпләнә, ләкин шуны аңламаучы кешеләр бар авылда. Авылын әйтеп сөйләмим мин, авыл исеме белән әйтмим. Бер авылда менә берничә авыл чүплек ясаганнар. Төп чүп түгүче кешесе кем икәне билгеле булып, без инде ул кешенең үзенә ул чүплекне җыештырттырдык техника ялгатып. Һәм инде шуны да җиткерәсе килә, киләчәктә кайсы да булса авыл менә шулай чүп түгеп чүплек ясай икән, ул бары тик менә шул авыл халкының җыйган үзара салым акчасына гына бетерелеп, бетереп булачак ул чүплекне. Чөнки чүплек булмагачтан без бюджеттан аңа акча бирә алмыйбыз, акча карата алмыйбыз. Ул закон таләпләренә туры килми берничек тә. Ә үзара салымны инде авыл халкы үзе хәл итә, җирле депутатлар хәл итә, ничек тотарга икәнен. Шуңа күрә чүплек булырга тиеш түгел бит инде авылларда. Әгәр дә менә шулай рөхсәтсез теләсә кайда чүплек ясала икән, бары тик шул авыл халкының үзе җыйган акчасына гына ул чүплекне бетерү оештырып була. Ә инде экскаваторларның, соткаларның сәгатенең ничә сум икәнен исәпләсәк, как раз бер авылның үзара салым акчасы шул бер чүплек бетерергә кереп китә генә инде. Күрдегез бит инде детский площадкасын һәм менә монда сезнең теге спорт площадка булачак. Әйе, спорт площадканда түгел, спорт площадка монда сыймады, чөнки әнә ул агачтан соң уже тияк безнең в чертах населенного пункта булды. Һәм безнең мәктәп каршындагы буш ихата бар иде, ул безнең многодеткага эшләнелгән, без аның разрешенкасын үзгәрттек тә, һәм шунда була булды инде. Иске интернат инде. Әйе. Ну, анда булуы бәлки әйбәттер дә, мәктәп каратып, чистартып, тазартып торырга да әйбәт инде. Монда булса ишү дә әйбәтрәк буладыр, но монда берничек тә без аны сыйдыра алмадык. Но монда киләчәктә менә волейбол. Монда без моны бүлдердек нигә, әнә теге кырыйны магазинга. Магазин булачак. Әйе. Әйе. Бер меңгә бер, ике, дүрт, өч, дүрт әйбер. Өч әйбердә дүрт скамейка алдым. Халык сорый барыбер балалар мәйданчыгы. Башка менә зур гына авылларда да күп эшләр эшләнеп тора, белеп торалар, но шәһәрдән кайтканнарга да ул синең юл да, су да ул хәтле кызыксындырмый. Балалы әниләрне нәрсә кызыксындыра? Балаларын ял иттерү өчен менә шундый мәйданчык кирәк. Бу барыбер су проблемасы мәңге бетми, юл проблемасы тоже тиз генә бетә торган түгел, но безнең балалар бүген бәләкәй балалар, аларга бүген үсәргә кирәк, бүген уйнарга кирәк. Шуңа күрә менә буны да безгә инде үзебезнең алдагы планга кертү бурычы тора. Оформить итеп алып бетерде ул аларны биш. Ягын шөрсен, әлесе. Хөрмәтле хезмәттәшләр, инде сезне Иске Кормаш авыл җирлегендә каршы алуыма шатмын. Безнең авыл җирлегенә дә инде 5 авылны берләштерә. Барлык авылларда да елдагыча өмәләр үтте, авыл урамнары чабылды. Башка авыллардагыча инде безнең авыл җирлегендә дә инде чабылмай калган. Милекләр дә, ихаталар да бар. Авылларда инде күп ихаталарның яннары чабылып, матурлап, чистартылып куйды. Шулай ук инде зиратларга килгәндә барлык авылларда да өмәләр үтте, зират кырлары чабылды, өлешчә эчке өлешләре дә чабылды. Киләчәктә инде бу эшләрне җыелып авыл халкы белән чабу эшләрен эшләп бетерәсе бар. Барлык авылларда да тагын авылларда эшләнәсе эшләргә килгәндә үзара салым акчасына безнең быел юлларны карауга куйган идек 450 мең акча, шуңа 350 меңгә щебенка салуга исәпләткәч сметаны 350 меңгә 120 метр юл салырлык, юл салырга мөмкинлеге ачыкланды. Шуңа инде бер Иске Кормаш авылында бер урамга щебенка салырбыз дип торабыз һәм шулай ук авылларда безнең пожарный безопасность буенча гидрантлар юк иде. 5 авылда да гидрантлар ясатырга смета эшләттек. Гидрантлар эшләтәчәкбез һәм зияратларга контейнерлар куйдырып, площадкалар ясатып куясы бар чүп җыярга. Шулай ук барлык авылларда инде баш саннары, сыерларның баш саннары кимеде. Шуңа күрә инде 2 атна саен, кайбер авылларда 2 атна саен көтү туры киләдер. 15-20 көнгә бер көтүгә чыга туры киләдер. Барлык авылларда халык соравы буенча электропастухлар алып куелды. Һәрбер авылда да бар, барлык көтүләрдә дә электропастухлар белән тәэмин ителгән. Безнең юл буйлары чабу инде проблема инде авыл җирлеген да хуҗалык ярдәме белән эшли торган идек. Быел инде техника җитешмәүче әле ул эшләнеп бетә алмады. Бу инде бөтен район күләмендә бөтен хәл ителмәгән проблема булып кала бит. Юллар Татавтодор карамагында, аларның техникалары килеп җитешәлмәде чабарга. Теләкәй авыл җирлеге ике авылны берләштерә. Теләкәй авылы һәм Иске Җияш авылы булып тора инде безнең. Чыннан да бу җирлектә 198 хуҗалыкта 479 кеше яши. Проблемаларга килгәндә инде безнең җирлектә һәрбер җирлектәге сымак ук инде су проблемасы, юл проблемасы. Менә безнең Җияш авылында чыннан да яртысы инде хәл ителде. Асфальт кертелде безнең авылга 2019 елда. Но авылның яртысына җитмәде. Ул як инде проблема булып тора. Чынлап торып калган җирен су кертеп, шушы ком белән түшәп, киләчәктә әйбәтләп бетерергә дип торабыз Иске Җияш авылы җирлеге буенча. Чынлап торып инде бу авылда бик күп эшләр дә эшләнде. Быел 2020 елда безнең зиярат коймалары бик авыр хәлдә. Анда 350 метр койма тотылды. Авыл кешеләре белән чынлап торып бик күп ярдәм иттеләр. Чынлап торып бик күп 3 көн 1 май бәйрәмнәрендә оештырылды. Шушы безнең шушы медпункт клуб территориясе булып тора инде бу. Чынлап торып һәйкәл эшләнде бүгенге көндә. Һәйкәл юк, һәйкәл чынлап торып авыр хәлдә. Матур итеп һәйкәл эшләдек, коймаларын тоттырдык. Теләкәй авыл буе җирлеге буенча Теләкәйдә чынлап торып бүгенге көндә тоже юллар, сулар аларга смета төзелде. Быел хәл итәрбез дип торабыз юлларны һәм сулар буенча инде утлар куелды, плафоннар, авыллар матур, яп-якты булып тора кичләрен. Су безнең авыл башында чынлап торып менә Теләкәйдә дә Ямалов урамында су юк. Алла бирсә дип торабыз, анда су кертеләчәк быел. Дальше бер авылның Иске Җияш авылына кергәндә безнең 9 хуҗалыкта гомергә су булмады. Анда трасса салынган. Шуны иске трассага ялгап, киләчәктә менә 1-2 ай эчендә анда су кертәбез дип торабыз, Алла бирсә. Ә менә хуҗасыз өйләрегез бик күп. Хуҗасыз өйләрне печәннәрен чабыштырып, хуҗасыз өйләрне уже коймаларын, Алла бирсә, коймаларын матурлап куярга исәп инде.